Хафизовлар гаиләсе җирлектәге яшь үрнәк гаиләләрнең берсе. Гаиләдә ышаныч, хөрмәт һәм мәхәббәткә нигезләнгән тәрбия хөкем сөрә. Ата-аналар балаларына тиешле игътибар биреп, алар белән күп вакыт үткәрәләр икән, сабыйларның да җавабы игелек төшенчәсе белән кайта. Порлап җиткереп кергән мәхәббәт йортларының һәр почмагыннан нур бөркелә төсле. Биредә уңган, булган пөхтә кешеләр яшәгәне ишек төбеннән үк күзгә ташлана. Бәхеткә күмелеп утырган йорттан туганнар өзелми. Ике якның әти-әнисе өйдә кадерле һәм затлы кунаклар рәтендә. Баланың баласы болдан татлы диләр. Бу хактан да шулай. Балалар, аныклар шатлыгына сөенеп яшибез, Аллага шөкер. Безнең Алиса белән Айдар шым мәгънәсендә үрнәк гаилә. Алар инде үз кешеләре белән йорт салып чыктылар. Шундый матур балалар үстерәләр. Балалары да үзләре кебек тәртипле, уңган булган, бер-берсен аңлашып, хөрмәт итеп яшиләр. Чын татар гаиләсе гореф-гадәтләрне саклыйлар. Гаиләнең ышанычлы калканы Айдар Татбурнефть оешмасында эшли. Яшь, энергиялы, максатчан, көчле ихтиярлы егет Айдар. Әтиләрнең эштән кайтуларын балалар түземсезләнеп каршы ала. Әти белән бергәләп дәрес әзерләү, уллары Раниска аеруча ашый. Әти булган йортның нигезе нык дип белми әйтмәгән борынгылар. Алиса белән Айдарның әйбәт яшәүләре үзләренең берсен-берсе хөрмәт итүдән тора инде. Без шуларга сөенеп яшибез. Иләре Жылы, еркен, яқты. Инде аларның матур яшәүләренә куанып сөенеп йөрибез инде. Инде аныклар бер куаныч. Алла табарша яшәсеннәр. Әлбәттә, ир-егетләрнең һәрбер уңышы яулаган биеклекләре артында аны аңлаучы хатын-кыз тора. Айдарның тормыш иптәше Алиса Мөслим урта мәктәбендә тәрбия эшләре буенча директор киңәшчесе. Җыр-моң сөюче гаилә биергә дә оста, спортта да алдынгылар рәтендә. 6нчы сыйныфта укучы Ранис футбол белән шөгыльләнсә, 2нче сыйныфта белем алучы Йолдыз сәнгать мәктәбендә оештырылган бию түгәрәгенә йөри. Һәр гаиләнең үз бәхет формуласы бардыр дип уйлыйм. Безнең гаиләдә инде үз балаларыбызга үрнәк булып, аларны һәр яктан үстереп, тәрбияләп, яратып яшәргә тырышабыз. Шулай ук менә тормыш иптәшем белән дә бер-беребезгә ышанып, сабыр булып яшибез. Гаилә учагын бергәләп саклаганда гына гаилә бәхетле буладыр дип уйлыйм. Хафизовлар гаиләсе бәйрәмнәрне аеруча үзгә итеп үткәрә. Яшь гаилә булса да Айдар белән Алиса милли гореф-гадәтләребезне саклауга үзләреннән зур өлеш кертәләр. Балаларына да матур тәрбия биреп, аларны һәр яклап үстерү өчен зур көч һәм тырышлык куялар. Хафизовлар гаиләсеннән энергия, җылылык, матурлык бөркелә. Уртак тырышлык белән кабызган гаилә учагының ялкыннары салкын кышларда да җылытырга сәләтле. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.